Xayrli kun Tatarstan, xayrli kun hörmətli televizor qarawçılar. Bugün 16 noyabr düşənbə gün. Min Elza Ahmedjanova һәм тапшырыбызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур атна башы теләп калабыз. Ә инде тапшырыбызның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. Бүген Халыкара сабырлык көне. 1995 елның 16 ноябрендә ЮНЕСКО оешмасы сабырлык принципларын чагылдырган декларация кабул итә. Анда һәрбер кеше төрле, ләкин хокуклары һәм дәрәҗәләре буенча тигез дип игълан ителә. Саумысыз рубрикасында бүген сүз перекус, яки төп ашаулар арасында ризык кабып алу турында барыр. Аның мөһимлеге турында табиб Илдус Латфуллин сөйләр. Беренчедән, бу перекуслар әзгенә ашап алу турында сөйләшсәк, беренчедән әлбәттә ашау культурасы дигән сүз әйтергә яңгырарга тиеш монда. Һәр балада ашау культурасы булырга тиеш. Ашау культурасы булмаган яшьтән менә балачтан ашау культурасы ияртелмәгән икән, иртәме-соңмы бу кешенең ашау белән проблемалары башланачак. Я симерү, я киресенчә анорексия башланырга мөмкин. Шуның өчен менә бу бәләкәй генә ашап алулар, перекуслар, алар мөмкин нәрсә, алар рөхсәт ителгән нәрсә, диетологлар рөхсәт итә, ләкин аңа бик игътибарлы булырга кирәк. Беренчедән, төп калоражны, төп калорияләрне, менә бу ашау матдәләрен бала төп ризыклардан алырга тиеш. Иртәнге аштан, төшке аштан, полдник дип әйтәбез бурычча, кичке аш. Алар арасында бәләкәй генә ашап алулар рөхсәт ителгән булса да, аларның беренче кагыйдәсе бар. Беренчедән, ул бәләкәй ашап алулар, перекуслар, алар зур калориялы булырга тиеш түгел. Мәсәлән, шикәр кушылган соклар, майда кыздырылган чипслар, ак икмәктән ясалган ак икмәкле күмәчләр, баллы күмәчләр булырга тиеш түгел. Ул ниндидер сылдан ясалган печеньелар, фруктлар, җиләк-җимешләр булырга мөмкин. Чистартылган ниндидер әйбәтләп җуылган, пешерелгән яшелчәләр булырга мөмкин. Ләкин ул калорияле, бик туклыклы ризык булырга тиеш түгел. Икенчедән, ул перекуслар, алар русча әйткәндә спонтанный булырга тиеш түгел. Алар һәр вакыт менә өстәл өстенә тора торган ризык булырга тиеш түгел. Перекусның да үз вакыты, үз церемониясе булырга тиеш. Аны аяк өсте, аяк үрә тиз генә ашап алырга тиеш түгел бала. Зур кешеләр шулай ук аны утырып, аерым вакыт бүлеп, матур итеп кенә ашарга кирәк. Перекусларны кайчакта әти-әниләр тәрбия чарасы итеп кулланалар. Бу да дөрес түгел. Мәсәлән, әгәр син дәресне эшләп бетерсәң, сиңа ниндидер бер шоколадкага я алма әлегә. Ул дөрес түгел. Перекус бөтенләй менә ризыкны җәза яки бүләк рәвешенә кулланырга ярамый. Чөнки менә булай ризыкны тәрбия чарасы итеп кулланганда, баланың пищевое поведение биләтләре, ашау гадәтләре бозылырга мөмкин. Тур эфирда хәерле көн Татарстан тапшыруы. Барыгызга да матур көн теләп дәвам итәбез. Узып баручы ел югалтулар елы. Бакый дөньяга күчкәннәр арасында Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева да бар. Хәмдүнә апа исән чакта тормыш һәм иҗат юлын чагылдырган китап өстендә эшли башлый. Кызганыч, аның бастырылып чыкканын күрә алмый. Халык җырчысы язып калдырган хатирәләрне без китапның төзүчесе Гөлназ Шәйхи белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көннәр. Мин дә бик шат. Китап дөнья күрде дисәк тә була. Ничә дәнә белән чыккан бу Гөлназ? Китап 1000 дәнә белән дөнья күрде. Бу китапны без Хәмдүнә апа белән үзе элекке интервьюларында китап эшлим, китап чыгарам дип һәр вакыт әйтеп килде. Ләкин аны бит әле җыеп чыгарга вакыт та кирәк. Һәм әзрәк теге эштәлеген дә белергә кирәк. Һәм ул миннән сорады. Гөлназ ярдәм итә алмассың микән дип. Мин 4 куллап риза булдым. Чөнки Хәмдүнә апа белән безнең дуслыгыбыз инде шактый еллар дәвам иткән. 300 елга якын булгандыр мөгаен теге белеп һәм инде ахырдан дәвам итү дуслыкның. Мин бик теләп һәм бик рәхәтләнеп әлеге эшкә алындым. Аллага шөкер, менә нәтиҗәсе бар. Шунсы кызганыч, Хәмдүнә апа үзенә ул китапны кулына тотып карый алмады. Ул аның макетын күрде, укып чыкты. Менә ул укып чыкканнан соң без аны бастарга тапшырдык, ләкин китап итеп кулына тотып карый алмады. Менә шунсы бик кызганыч. Китап кибетләрендә бар дип әйттегез китап. Китап кибетләрендә миннән сорыйлар, китапны каян алырга була? Каян сез сатасызмы дип, китапны мин сатмыйм. Чөнки мин китап сатырга минем вакытым да юк. Китап
ул Акбүре китап нәшриятында чыкты. Китап кибетләрендә әлеге китап бар. Теләгән кеше сатып ала. Теләгән тамашачы шулай ук менә сез биргән сорауга дөрес җавап тапса, шушы китап иясе була ала. Шулай бит. Шундый бер сорау әзерләп килдем. Хәмдүн апаны барыбыз да беләбез, аның иҗатын яратабыз, хөрмәт итәбез. Менә ул һәрвакыт безнең арада шикелле, мин аны бер кайчан да каядыр китте сымак тоелмый ул миңа. Менә ишекне шар итеп ачып, мин килдем әле апаем дип килеп керер сымак тоела. Минем шундый соравым. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева кая туган? Башкортстан икәнен беләбез, Борай районы икәнен беләбез. Аның туган авылның исеме нинди? 554-30-51 телефоны аша тамашачылар безгә шалтыратып, сорауларын, җавапларын юллый алалар. Рәхим итеп шалтыратыгыз. Һәм ул сорауга дөрес җавап биргән кеше менә Хәмдүнә апаның шушы Хәмдүнә Тимергалиева дигән китабына лаек булачак. Китап чыннан да бик матур, шулай бит. Үзегез өчен менә шушы китап өстендә эшләгәндә ниндидер көтелмәгән ачышлар ясадыгызмы, Илназ? Менә Хәмдүнә апаның Мин Хәмдүнә апаны бик күптәннән беләм, күп яздым мин аны турыда. Минем өчен яңалык булды дип әйтә алмыйм. Ләкин укучы өчен, Хәмдүнә апаны бик якыннан белмәгәннәр өчен ул кызыклы китап. Анда аның Хәмдүнә апаның бала чагы, яшьлек еллары, Казанга беренче килү, кире кайтып китүен, Казаннан кайтып китүе, яңадан эшкә чакырып китерүләре. Ул кызык. Хәмдүнә апа китапның үзе турындагы өлешен үзе язды. Менә башыннан ахырына хәтлек ул эш Хәмдүнә апа үзе иҗат иткән җимеш, һәм ул кызык. Анда артистлар турында хатирәләр дә бар. Илһам абыйга зур урын бирелгән. Ничә бу Илһам абый төркеменнән киткән, ансы да кызык бит әле. Кем белән эшли башлаган, алар барсы да урын алган әлеге китапта. Китап шактый кызыклы. Иң зур җиңү, менә бу шушы тормыш юлы эчендә иң зур җиңү нинди булган Хәмдүнә апаның? Хәмдүнә апа һаман бит инде ул каршылыкларга очрап торган килеш. Иң зур җиңү Хәмдүнә Тимергалиева дигән Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты һәм легендар җырчы булып калуы. Минем әле менә әйтәсем килә, шушы шактый җөрим бит инде артистлар белән еш командировкаларда булабыз. Менә Хәмдүнә Тимергалиева дип әйтешкә, дөньяның кайсы почмагына килеп чыксак та, татар халкын аяк ура басып каршы алды. Бу чыннан да шулай. Бу чыннан да шулай. Бу инде легенда, моны беренче алыштырып була торган түгел. Әле ул сәхнәгә чыгып җырлый башламаган, исемен әйтешкә халык басып каршы ала иде. Менә мин хәтерлим, иң зур соңгы командировканы мәгәен шу коронавируска хәтлек булгандар Нижневартовскига халык басып, менә баш иеп рәхмәт әйтеп каршы алды Хәмдүнә апаны. Ул әйтәдер, мин сәхнәдән башка яши алмыйм, минем тормышым сәхнә. Ул нык булдыклы, акыллы, ул усал булып күрсә, аның күңеле шундый йомшак иде. Хатын-кызларга менә бу хас шушы ничә күңеллек бар иде аны. Шундый йомшак ул менә, апаем, мин шаккатырсын, мин бой берне эшләдем. Мин тегә берне эшләдем. Теге без иш аралашып тордык, чөнки китап атнага бер тапкыр очраштык, менә соң вакытта телефоннан көн сайын көнгә берничә мәртәбә. Менә Хәмдүнә апаның китеп баруы минем өчен гомумән менә дөньямның бер чите китилгән сымак булды. Дөрес, быел бик күп кешеләрне югалттык, бик күп сынады быелгы ел, бик күп сабырлык сорады. Менә бүген дә искә алабыз Хәмдүнә апа өчен. Гөлназ, әмма ниндидер шундый серләр белән уртаклаша иде. Мәсәлән, Гөлназ, сиңа гына сөйлим, китапта бастырмыйк дигән шундый серләр булдымы? Андый серләр дә булды, ләкин ул серләрне әйтергә ярамый бит инде. Минем андый серләрем Хәния белән дә булды бит. Теге белми, ул дуслар буларак сөйләшәбез дә, ул күңелдә Хәния алып киткән үзе белән, ул минем күңелдә калды. Хәмдүнә апа белән дә шулай. Хәмдүнә апа алып китте, Хәмдүнә апа сөйләгән серләр минем күңелдә калды. Ул мин киткәндә минем белән китәчәк серләр инде. Дөньяга чыга торган серләр түгел. Әйе. Ә менә хыяллары бар идеме? Юк, ул гомумән хыял белән яшәде. Ул менә аңа 70 яшь тулды. Беләсеңме, Илза, 70 яшендә сәхнәгә чыгып, 19 җырны фонограммасыз җырларга кирәк бит үз тавышың белән. Менә кемнең көче җитә икән бүгенге көндә, мин әйтә алмыйм, 70 яшькә җитеп, шулай 19 җырны җырлар өчен. Хәмдүнә апа һаман да яңа җырлар язарга, яңа җырлар иҗат итәргә, яңа зур концерт оештырырга, шушы китапның презентациясын зур итеп эшләргә дип хыялланып яшәде. Февраль айында дөрес булса, февраль айында үткәрергә дип планлаштырылган, менә Алла бирсә килеп чыкса, шушы коронавирус кумача уламаса, Алла бирсә, бу китап аның эчтәлеге тамашачыга барып җитәчәк, Алла бирсә. Мин Хәмдүнә апа белән үзем дә күпмедер дәрәҗәдә таныш идем. Бер гримерныйларда шулай аның белән концертларда чыгыш ясаганда, Кремль сараеның шушы сәхнәсендә бергә чыгыш ясаганда, бу чыннан да шулай иде. Тамашачы аның исемен әйтүгә, Мәскәү тамашачысы әле басып, куллар чабып, беләсезме, ул бер үзе, бер нинди музыкантларсыз бию төркеменнән башка бүтән сәхнәне бер үзе тутырып торды. Энергетикасы менә ул килеп китер иде миңа.
Ой апайым, шушында килсәм, яши бакча якын ара безгә килер иде ул. Яши башлыйм шушында килсәм, миңа рәхәт бирә, ул җирдә эшләргә яратты. Ул бакчасын шунда яратты. Кайтасым да килми квартирага, миңа шунда рәхәт дип әйтә торган иде ул. Нәрсәләр генә тузламады ул, помидор, кыяр, алма вареньелары, нинди генә варенье, җиләк җыю, ул барсын да эшләде. Менә хатын-кыз нинди әйбер хас хатын-кызга. Искиткеч менә шәхес иде Хәмдүн апай. Бүген искә алуыбыз дога булсын, мин шулай гына. Ой, шулай булсын, шулай булсын. Китүен әлбәттә инде сиземләп тормагандыр инде, шулай бит. Андый бер гомум булмаган да. Кайбер кеше турында әйтәләр бит инде, менә китүен сиземләп тордым, монсын әйтте, монсын эшләргә ашыгып калды дип Хәмдүн апа тулы тормыш белән ничек яшәде, шулай яшәп килде бугай. Яшәде, бер вакытны миңа шалтыраталар. Карагыз әле, Хәмдүнә Тимергалиева авырта икән, комада ята икән дигән звонок килде. Мин дисәм, андый-мондый булса миңа хәбәр иткән булырлар идем. Шалтыратам Хәмдүн апа, юк апайым, исән сау Аллага шөкер. Менә Башкортстаннан шалтыратып сораганнар, бераз авырып алдым дип әйткән идем, шул сүз зурайган да, мине больницага салып куйганнар, комага киткән дип әйткәннәр, юк әле мин яшим дип яшәдем. Бу беләсезме, халык аны айыручы яратканга шулайдыр инде. Игътибар. Мин әле яшим дип яшәде Хәмдүн апай. Исән сау гына менә булып узын иҗат планнары белән яшәү иде аның хыялы. Нишлисен? Язмаган. Безгә хәбәр итәләр, Гөлназ, тамашачы шалтыратып дөрес җавап биргән, аның исеме Айгөл Абдуллина, ул бүгенге җиңүче дип әйтегез, бүгенге тапшыруда шушы сез биргән сорауга дөрес җавап бирүче Айгөл Абдуллина, без сезне чын күңелдән тәбрик итәбез, сез менә бу матур китапның ия булдыгыз. Хәмдүн апаның туган авылы, мин яңадан искә төшереп китәм, Башкортстанның бер районы Котлыяр авылы. Ул авылын бик яратып, әтиян исен, абыйсын бик зурлап сөйләде ул Хәмдүн апа. Китапта да нәкъ шундый ук урын бирелгән. Фәнәви абыйга да, һәм Ида апасына да, башка апаларына да, туганнарына да Хәмдүн апа үзенең иҗатында, тормышында урын тапкан. Менә алар барысы да шул китапка тупланган. Һәм инде без Айгөлне җиңү белән котлыйбыз. Чын күңелдән тәбрик итәбез. Әйе. Сез китаплар өстендә кайчан эшли башладыгыз? Менә кызыксыну ничек уянды сезнең? Сезне таптылармы? Сез үзегез шушы кешеләрне эзләп таптыгызмы? Ничек булды менә бу? Елсә беләсеңме, китап өстендә эшләргә минем вакытым юк. Минем үземнең 2 китабым бар, анысында инде мин анысы үзем эшләп чыгардым. Аннан соң бөтен дөнья татар конгрессының 25 еллыгына без бөтен дөнья татар конгрессының китабын эшләдек. Менә ул китапны эшләргә алындым мин. Монысы инде моның өйрәнче Хәмдүн апа сораганга, Хәмдүн апа кушканга, теләгәнгә мин үзегемнән алындым. Менә Аллага шөкер, китап ярыйсы гына матур гына килеп чыкты. Бу китапта Хәмдүн апаның хезмәттәшләренең дә фикер бар. Әйе, бик матур фикерләр, бик матур фикерләр. Үзе теләгән кешеләрнең фикерләрен туплады анда, менә шул кешенекен сорыйга әле, моныкын алыйк. Авылдашларыныкы, туганнарыныкы, якыннарыныкы. Менә шундый матур китап ул. Хәмдүн апа турында шундый матур сүзләр язылган анда. Дөрестән дә бу китапны укыганнан соң Хәмдүнә күз алдында яңадан Улпат җырчы булып килеп баса. Ул бит уникаль җырчы. Сез ничек уйлыйсыз, менә Хәмдүнә феномен дип әйтерлек менә шундый төшенчә булырга мөмкин микән? Мөмкин. Хәмдүн апаның һәрбер җыры менә аның беләсезме? Ул гади җыр булган, ул катлаулы җырмы, ул аннан мини спектакль ясый бирде. Менә Галигә барам әле дигән җырны искә алыйк. Ул бит үзе бер кичкенә спектакль әйбит. Менә искиткеч. Мин әле Хәмдүн апаны белгәнче, ул җыма җыр белән килеп чыкты бит инде. Без балалар Каршыда чанашуабыз. Бер дустымның әнисе чакыра Рауза апа, урны җымакта булсын, ул да вафат инде. Балалар Хәмдүнә җырлый, җымганы дип радиодан. Без карлы киемнәребез белән чаналарыбызны атып, шул җымганы тыңларга җыелганыбыз әлдә хәтердә. Менә Хәмдүн апа балаларны да, яшьләрне дә, өлкән буыннарны да бергә туплый ала торган җырчы ул. Менә аның феномены шунда. Мин аның бер кайчанда мин шундый, мин мондый дип әйткән ишетмәдем. Ул менә гап-гади чын мәгънәсендә Улпат җырчы була белде. Сезгә бик зур рәхмәт. Менә шушы китапны иҗат итүдә, шушы китап өстендә эшләгәнегез өчен, тамашачыга, халыкка таныкканыгыз өчен менә шушы китапны без инде түземсезлек белән тәкъдир итү кичәсен көтеп калабыз. Сезгә инде әлбәттә уңышлар телибез чын күңелдән һәм тагын бер кат рәхмәтебезне белдерәбез. Сез ничек уйлыйсыз, бүгенге тапшыруны менә Хәмдүн апа башкаруындагы бер җыр белән тәмамласак ничек булыр микән? Безнең телевидение фондында рәхәт булыр. Менә барыбыз да Хәмдүн апа белән яңадан күрешеп, очрашып алыйк әле. Бик әйбәт булыр. Рәхмәт сезгә. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз, исән сау булыгыз. Рәхим итеп җыр тыңлагыз. Бер-береңнең күңелен аңлар булмагачтын, вәгъдә бирәләрме, иркәм дияләр.